Күптән без тырыш, без уннан диделәр. Башларга матурлап түбәтәй киделәр. Кулларга я көрәк, я сука, я тырма бирделәр. Biz гомер буена казынганбыз җирдә, бар булган җиребез шушында иделдә. Без мескен тик уннан бер халык болгарлар диделәр. Ышанды әтиләр, ышанды әниләр, ачы ялганга тиз ышана кешеләр. Без гомер буена чабата кәләпүшле диеп. Күтәрмә башыңны, береш ике кулга, кайдасың безнең бөек алтын урда. Әйтерлек без бит шул дәүләтнең татарлары диеп. Күтәрмә башыңны, береш ике кулга, кайдасың безнең бөек алтын урда. Әйтерлек без бит шул дәүләтнең татарлары диеп. Исәнмесез? Хөрмәтле караучылар, дәвам итәбез Алтын Урда турында сөйләшүне. Без Татарстан Фәннәр Академиясының Тарих институтында Алтын Урда һәм татар ханлыклары үзәгенең җитәкчесе Илнур Миргалиев белән сөйләшү башлаган идек. Сүз бара күптән түгел Казанда булган форум турында, халыкара форумда Алтын Урданың 750 еллыгы уңаеннан фәнни хезмәтләр сөйләнә. Анда бик күп кешеләр катнашкан, шуны башладык һәм беренче өлештә без сөйләдек. Нинди актуаль тема, иң кызу тема, әлбәттә галимнәр белгән, ләкин без гади абубатилләр, гади халыклар һаман да бәхәсләшәбез. Әле дә әйтәләр бит ул иге булганмы, булмаганмы, шулай бит инде. Яулаганнармы, юкмы, үтергәннәрме, юкмы, басып торганнармы, юкмы, хәтта хәзерге Россиядәге җитешсезлекләргә яки демократия булмаганга да гаепләр. Ох, бездә татардан изелгән, монголдан изелгән дигән диләр. Шуңа күрә мондый сөйләшү шуннан башланды әлбәттә, кай вакытта тагы да килеп чыгар. Ә хәзер форумның үзе турында Илнур Миргалиевтан тыңлыйк әле. Иң кызык докладлар нинди булды бу форумда? Менә аның бейджиге халыкара форум. Программасы өч телдә язылган. Татарча, инглизчә, русча. Ягъни монда чит ил галимнәре һәм Россиянең атаклы галимнәре бар. Шулай булгач бу Алтын Урданың танылуы, абруе танылуы Татарстанның тамырын дигән күрсәтә бит әле бу. Татарстанның дәүләт булуы, татарларның дәүләтчелегенең 10 гасыр элек, 15 гасыр элек булганын күрсәтеп була, Идел Булгарстанны исәпкә алганда. Нинди докладлар кызыклы һәм актуаль булды? Римҗай, менә форум буенча без сөйләшкәндә мин әйтәсем килә, биджик шунда ясадык. Биджиклар әлбәттә төрле булган ул вакытта. Биджик булды инде пайдалар. Татарчасы басмада дип аталган. Ул пропуск кебегендә. Бу булдымы синең менә ксива дип бүген бекенде яраталар теге чиновниклар да чыгарып күрсәтергә ярата. Менә ул вакытта пайдалар булган шундый. Без организаторларга кызыл алтынныкы дип инде зәңгәр төстә катнашучыларга ясадык. Бер ягында татарча, инглизчә, икенче ягында русча, инглизчә ясадык. Нинди анда сын җанварсына куелган? Бу инде безнең менә бу барсик дип әйтәләр инде аны. Күрсәтегәлек шул. Менә барсик. Ул без аны күптән инде Алтын Урда форумының символы итеп куйдык. Ул Алтын Урданың әллә ничә менә төрле блюдца диләр инде, төрле тәлинкәләрдә ниләрдә ясаган. Безнең Татарстанның да бит гербы барс инде крылатый, менә канатлы бирелгән. Шуңа күрә инде без барсны бик яраттык һәм Алтын Урда менә бу бер булган иң матур рәсемнәреннән алдык та менә бу рәсемне куйдык үзебезнең форумны. Менә күрәсез, Татарстанның 100 еллыгын республика буларак билгелибез без, автономиялы республика булган. Татарның дәүләтчелеге Идел Булгарстаннан соң 13-нче гасырда хәзерге Россиянең күпчелек территориясын кул астына тоткан Алтын Урда, ул безнең дәүләт. Россия безнең үзебезнең борынгы илебез һәм анда элекке заманда безнең бабаларыбыз шушының төзегән һәм аның белән идарә иткән. Һәм анда хәтта татарча дәүләт теле булган дип әйтәләр хәзерге территориядә. Әлбәттә. Менә шул турыда актуаль темаларга нинди сүзләр булды? Мин кыска гына инде алай. Менә бу безнең программада программа Тарих институтының сайтында бар, теләгән кеше кирип карый ала. Аның адресын чик. Хәзер кирилл хәрефләре белән инде tataraved.ru дип атала. RF. Менә tataraved.rf. Менә Тарих институты дип, әгәрдә инде институт истории имени Шагаб Маршани дип җыйсагыз, анда килеп чыга ул. Форум дип, ни өчен форум дип атыйбыз? Чөнки форум кысаларында берничә фәнни конференция алып барыла. Әйтик, нумизматлар урыс олысының урыны, аннан соң дәүләтчелек тарихы. Без төп
линия булып барды менә монда мәсьәлә инде нәрсә турында сөйләштек, дәүләтчелек темасы. Ни өчен 100 еллыкны да күз алдына китерәбез. Әлбәттә 100 еллык инде ул 19-20 гасырлар процессы белән бәйле һәм кечкенә менә шу Татарстан барлыкка килә. Тарих безнең әлбәттә Евразия белән бәйле һәм бик күп территорияны ала һәм тирән. Мәсәлән, монда аерып була татар исеме һәм без аның буенча аерым түгәрәк өстәлдә үткәрдек. Бар бит әле этносның үзенең исеменең тарихы да бар. Ул әлбәттә киң, башка төрле политоним, экзоним булырга мөмкин. Әмма бүген көндә татар дигән милләт бармы? Бар. Һәм ул зур татар милләте. Аның һәм эчендә аның берничә Себер татары дип атый, Крым татары дип атый, Идел Урал татары, Астрахань татары, Касим татары бераз калган. Менә шулай китергәндә бу исем белән бит бу милләт танылган, бу исем белән нинди генә авырлыклар күрәмәсен, милләтебез бар. Исемебезнең тарихы бик тирәнгә китә. Аның тарихы 2000 елга кадәрле татар исеменең тарихы бар. Шын фиксировать ителгән инде Кытай чыганакларына. Аңа 1600 ел татар исеменә. Менә шу татар исеме 1600 ел буе килә һәм ул кабилә исеме, эндоэтноним самоназвание үз атамага әйләнә Алтын Урда вакытында. Шуны да әйтергә кирәк. Бүгенге көндә татар халкының эшенә ниндидер этник группа керде дип әйтә алабыз икән, Алтын Урдадан соң безнең эшебезгә беркем дә керми. Ягъни без Алтын Урда вакытында урта гасыр, мин моны ассызыклап әйтәсем килә, урта гасыр татар милләте барлыкка килә. Татар халкы. Әлбәттә, халык милләт дигәндә бүгенге төшенчәне куеп. Буржуаз милләт 20-нче гасыр башында 19 ахырында дип әйтәбез. Бик дөрес әйтәсез, Ремзил абый. Буржуаз милләт процесслар 19-20 гасыр, ансы башка бер әйбер. Без урта гасыр милләте турында сүз алып барабыз. Тегесе дә бит язмалы. Әмма 19 гасырдагы татар каян чыккан, ул бит күктән төшмәгән. Шул ук урта гасыр татары менә буржуаз милләт буларак формалаша, 19да инде чынлап милләт булып формалашабыз. Докладчыларга кайтканда минем беләсем килә, бер җөмлә белән генә әйтәләсезме, менә шул билгеле кешеләр, мин беләм Крамаровский дигән кеше Эрмитаждан һәм Трипаулов. Аларның хәзерге фикерләре, яңа фикерләре бармы? Һәм алар нәрсә әйтте? Алар элеккечә канәгатьләнер өчен генә килгәннәрме? Юк, алар теге әйдәп баручы галимнәрдән, әлбәттә, яшьләр, Трипалов әле яшь, теге Крамаровский инде яше зур булса да, менә Казан Кремлендә бит нинди күргәзмә ачты. Аны бит ул эшләп чыкты. Шуңа күрә, әлбәттә, аның һәрвакыт яңа фикерләре бар, яңаша күрсәтә. Ул менә глобализация сүзен Алтын Урда вакытчыгызы куйган. Алтын Урда цивилизациясы терминын ул кертеп җибәргән, аннан соң Кульпин башлаган. Безгә шушы цивилизацияны белергә һәм белдерергә яшьләргә һәм ул менә без бер Саратовта сөйләшеп утырганда әйттек. Аларга кызыкмы бу форумда кызык булдымы бу аксакалларга? Хакимов Рафаэль Севач бер аңлата, 90-нчы елларда Эрмитажганың янына килгәч, ул күз яшы белән менә килделәр татарлар, мин бит күпме сезне көттем дип әйткән кеше. Крамаровский. Бу бит сезнеке ята дип әйтә. Безнең байлык Эрмитажда байлыгы иде хәзер. Әлбәттә, анда Эрмитаж эчендә һәм Эрмитажның бүлекчәсе бар Казанда гына бар. Юк, Эрмитажның бүлекчәләре Амстердам, Россиянең башка җирләрендә да ачалар, әмма Петровский әйткәнчә иң яхшы алып баручы Казан. Чөнки уртам менә мөхит Казанда яшәтә ул музейларны, Аллага шөкер, кешеләр килә, карыйлар. Дәүләтчелек тарихыннан дидек, менә дәүләтчелек тарихы безнең этник исем һәм дәүләт исеме. Ни өчен 750 еллык? Алтын Урда әлбәттә 1207-дән дә Шыңгызның Жучига бүлеп биргәнен әйтә алабыз. Әмма ул Монгол империясы булган, әле бер Каганга, Шыңгызхан аны Үгедәйгә, башкаларына буйсынып торганнар инде. Әлбәттә, фактик буйсыну мөмкин кадәр мизгелдән Алтын Урда дигән аның тумышы билгеләнә соң. 1207-дә Шыңгызхан үзенең улы Жучига бүлеп бирә олус. Менә бу синең җирләр. Әлбәттә, ул буйсына Шыңгызханга. Ул буйсыну менә Каганның кушуы буенча эшлиләр. Әмма үзенең олысы бар инде, автономиясе бар. Ә менә юридик яктан әйтергә кирәк бит. Бүген дә бөтен илләр өчен ул мөһим. Синең шикләреңне, дәүләтеңне, халкыңны, бөтен нәрсәңне таныйм дип, дөнья международный признание кирәк бит, әйме? Менә Алтын Урданың да 700 еллык Талас корылтаенда 750 еллык Талас корылтаенда бүгенге көндә Кыргызстанның көнбатыш шунда инде ул Талас елгасына инде менә. Миндә ишеткәнем бар, хәтта Талас килешүе, Талас корылтайы ул инде менә чынында бик зур вакыйга.
Бул соңгы Шыңгызыйларның бирлешип өткөргөн курултайы. Шундан алар айталар, бири-бирибизникин таныйбыз, шеклерибизин таныйбыз, дәүләтибизин таныйбыз. Һәр ким инде менә статус буенча калган. Ул әле айрым дәүләт булып киткән. Монгол империясының айрым дәүләт булып юридик сепаратизм түгел инде, ләкин мустакыйльлык. Мустакыйльлык, аннан алда инде алар 1266-да бер туганнар айрылган. Айрылган, алар әйтәләр инде. Дуслар Араларында һәр вакыт проблемалар булгалы инде. Тәхет бүлгәндә генә булган. Тәхет бу җир бүлешүләр булгалаган инде әлбәттә. Менә мустакыйльлык 750 елдан әлбәттә менә юридик нокта куелган бу әйбердә. Аны бер нишләтеп булмый. Ул даты бар. Әлбәттә ул даталарны менә шулай тизгенә бар. Бу форум Талас килешүенең 750 еллыгына багышланган. Әйе. Дөресен әйтергә кирәк, Алтын Улыда гына түгел, бүтән Шыңгызыйларның бәйсезгә әйләнү темасы иде инде ул. Әмма бүтән Шыңгызый дәүләтләре буенча андый көчле эшләү кызганычка каршы бүген бик юк дип әйтик. Алтын Урда бүген көндә беренче өйрәнелә. Һәм менә нәтиҗәләрдә дигән идегезләр, нәтиҗәләр буларак һәр форумда без ниндидер бер җыелышабыз да, ниндидер бер алга бару була менә юллары. Әйен менә киләсе чакта ничек үзебезне күрәбез. Мәсәлән, Золотая мировой история Оксфорд университеты белән эшләдек. Инглизчәсе, русчасы, хәзер менә бездә ишеттек, гарәпчә, китайчасы да чыга икән. Менә аны Алтын Урда форумының берсендә җыелышып бу тәкъдим булды. Аннан соң әйтик, безнең журнал Золотардынское обозрение бар, ул Scopus, Web Science бөтен җирләре 2нче кварталга кергән, ВАК Россиянең бөтен базаларга кергән журнал инде ул. Менә журналны башлатып җибәрдек. Монсында менә нинди безнең тәкъдим булды? Калган Шыңгызый дәүләтләрендә өйрәнү. Чөнки әйтик, Шагатай ул бит инде безнең әдәбият теленә дә шундай, чөнки Урта Азия ул бит Үзбекстан, менә ул территориялар безнең 19-нчы гасырда бөтен бабайларга шуннан өйрәнгән. Әле Идел Булгарда шуннан. Урта Азия белән безнең бәйлелек бик нык тирән. Менә ул территорияның тарихын язу соңыннан илханнар белән, анда бүген көндә дә менә Иранда да һаман татарлар бар. Әйме, Төркиянең көнчыгышында илхани татарлары. Алар теге монгол татар белән килгән, татар исемендә билгеле. Аннан соң Кытайныкына уйлыйбыз инде, Юань империясына. Һәм менә төп нәтиҗәнең берсе Трипалов сез әйткән Владимир Сараш, ул шагып әйтте инде, менә халыкара ассоциация төзү Алтын Урданы өйрәнүчеләрнең. Хәзер без ул тәкъдимне өйрәнәбез. Менә шундай ассоциация белән бу халыкара ассоциация булырга тиеш, һәм аның штаб-квартирасы Казанда булырга тиеш. Кадерле дуслар, менә Алтын Урда турында, халыкара форум турында сөйлисе дә, тыңлыйсы да килә, тыңлап, мәңге тыңлап утырыр идек, чөнки бу халкыбызның күп гасырлык тарихы. Һәм бу бөтен дөнья өчен кызык. Безне шушы Алтын Урданы беләләр. Безне белмәгәннәр шушыны беләләр. Шуңа күрә бу форум турында сөйләшүбез мөгаен безнең бу юлы гына сөйләп бетәлмәбез, чөнки материал күп. Һәм әлеге әңгәмәнең йомгагын ясаганда, әйдәгез, әгәр дә сез теләсәгез, менә шушы Алтын Урда турындагы форумда яңгыраган фикерләр, чыгышлар һәм башка яңалыклар, интернетта һәм дөньяда телевидение чыккан видеосюжетлар карап торыйк, өйрәнеп торыйк. Ни өчен татарлар артта калырга тиеш? Мин интернетта YouTube каналында беләм йөзләрчә бөтен кеше карый шуны. Мөмкинме шулай? Шушы Алтын Урда һәм дәүләтебез тарихы, дәүләтчелек тарихы турындагы булган материалларны тарихчылар арасында гына түгел, халыкка таратырга, яшьләргә бирергә. Мөмкинме сезнең белән бергә һәм сезнең коллегалар? Әлбәттә, тарих институты һәм үзе дә бу эштә. Әйдәгез, үзегез йомгак ясагыз да бу форумга. Вәгъдә бирик, әгәр дә каршы булмасагыз, сорасагыз, безгә сигнал җибәрсәгез интернетта, без дәвам итәбез бу эшне. Әле менә тарих институтының эшләгән китабы минем кулга килеп эләкте. Сез чыгаргансыз инде. Кыска тарих Алтын Урда. Бу китапның тиражы 100 данә. Сезгә барып җитәлми инде бу. Видео аша сез беләләсез аны. Без аны тарих институтының шулай сайтына куябыз. Йомгак шул инде бу әйткәнемчә 6нчы булды. Дәвамы иншалла инде 2 елдан соң башка форум булачак. Менә әмма монсы нәрсә белән аерылып торды, менә юбилей датасына эләкте. Һәм мин шуны әйтәсем килә, Татарстан җитәкчелеге һәм президент Рөстәм Нургалиевич бу форумга махсус целевой ярдәм белән эшләнелде. Шуңа күрә без бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Һәм бик шатландырдык инде бик күп галимнәрне тарих институтының гына рәхмәт хаты белән түгел, безнең учредительдә
Мәгариф министерствосы, Мәгариф һәм фән министерствосының белән дә һәм әлбәттә Татарстан шулай дәвам итәргә тиеш, үз урынын югалтмаска бу темада. Үзегез күрәсез, бу тема бөтен Евразияны кызыксындыра, бөтен халыкларны кызыксындыра, бик күп халыкның анда тарихы һәм шул ук вакытта Россиянең дә шунда тарихы. Россия тарихын Алтын Урдасыз, Ключевскийлардан башлап өйрәнмәскә, онытырга, ансыз гына өйрәнергә тырышу максаты булып карады, әмма ансыз барып чыкмады. Чөнки татар факторысыз бүгенге көндә дә Россияны аякта тотучы милләтнең берсе татарлар, урыс белән бергә. Шуңа күрә бу тарих әлбәттә өйрәнелергә тиеш. Һәм аны Мәскәү галимнәре Ренҗил абый бик яхшы аңлыйлар һәм безнең белән бергә эшлиләр. Кадерле дуслар, сез шундый тапшыру карадыгыз. Алтын Урда тарихына бәйле халыкара форум турында Тарих институтының Алтын Урда һәм татар ханлыклары үзәгенең җитәкчесе Илнур Миргалиев чыгыш ясады. Бу теманы без безнең тапшыруларыбызда дәвам иттерәчәкбез. Хәзергә сау булыгыз. Сау булыгыз. Кылычлы бабайлар, еракта тирмәләр, зәңгәр күктә тургай, илгә юк киртәләр. Бөтен дала бөек татарның бер бөтен дәүләте. Бәрүк тел бер йыла, гасырлар буена. Бу җирләр безнеке, бу җиргә без хуҗа. Бу якларда татар кешесеннән дә юк гайрәтле. Үзгәрде замана, исте башка җилләр, таралды атлылар, китте кулдан җирләр, кымызлы җәйләүләр, күчтеләр башкалар кулына. Илләрне бүлделәр, телләрне бүлделәр, безнең эш башкага хезмәттә иделәр. Таралды зәңгәр күк астында бөек Алтын Урда. Күндән без тырыш, без уңнан диделәр, башларга матурлап түбәтәй киделәр, кулларга я көрәк, я сука, я тырма бирделәр. Без гомер буена казынганбыз җирдә, бар булган җиребез шушында Иделдә. Без мескен тик уннан бер халык, болгарлар диделәр. Ышанды әтиләр, ышанды әниләр, ашы ялганга тиз ышана кешеләр. Без гомер буена чабата кәләпүшле дөйе. Күтәрмә башыңны, бер эш ике кулга, кайдасын безнең бөек Алтын Урда. Әйтерлек без бит шул дәүләтнең татарлары бөек. Әйтерлек без бит шул дәүләтнең татарлары бөек.